Участокта бер протокол, допустим, безнең 220 тавыш, ә ТИКка китерәләр протоколны 40 тавыш кына. Шуңа күрә безнең тавышлар до конца не дошли газовый выборга, я так думаю. Безнең менә без шул протоколны алмакчы идек или фотографиягә төшермәкче идек. И минем член ЦИК, безнең член ЦИК с правом решающего голоса удостоверениеләрне күрсәтеп, аны кертмәделәр территориальный избирательный комиссиягә. Ул басып торды бер 30 минут, аннан соң китеп барды. Ну, без әле менә бөтен протоколларны җыеп бетермәдек. Самый зур махинация, когда безгә бирәләр бер протоколны, анда безнең тавышлар, ну, зур, күп, а газ выборда ул бер в три раза кечерәя. Ну, аннан соң много было, иң башта иртә белән дә булдылар, от, по открепительным голосовали, непонятно, кая киттеләр алар. Казанда, допустим, кеше тора, менә монда, әйме, Вахитский районда, нишләптер аны открепительный белән Новосавиновский отдельный участокка алып баралар. Или, допустим, или, допустим, студентлар участокта торалар, и анда язылган КХТИ, ну нинди институт, и аларны автобус белән алып киләләр. И мин думаю, монда махинация определенный булгандыр.